Hayırlı ertə, hürmetli televizor qarşılar, Tur efirdə Tatarstan yanılıqları studiyada мен Айзиля Батырханова bizning bugungi шығарылышта. Koronavirusdan прививка ясату кампаниясы devam etә. Зиля һәм Булат Әминовлар гаиләсендә үй туе, яшь гаилә дәүләттән нинди ярдәм алган? Гөлләр бүләк итәбез. Наз иҗтимагый хәйрия фонды Кайбыш һәм Биктау районы әниләренә бәйрәм оештырды. Шуарылышыбызны көнүзәк темадан башлыйбыз. Россия Дәүләт Думасы җәмәгать урыннарында һәм транспортта QR кодларны мәҗбүри тикшерү турындагы закон проектларын 16 декабрьдә карарга җыена. Элегрәк хөкүмәт Дәүләт Думасына кибет, кафе һәм транспортта QR кодлар кертү турындагы закон проектларын тапшырган иде. Россиядә ковидтан прививка ясату кампаниясе дәвам итә. Россия президенты Владимир Путин коронавирус инфекциясына каршы вакцина ясатуның әһәмияте хакында күп тапкырлар искәртте. Беренче баланы тудырган һәм күп балалы гаиләләргә ярдәм итү йөзеннән федераль проект уңышлы тормышка ашырыла. Яшь гаиләләргә түләүләр туучылар санын арттыру максатыннан республика бюджетыннан бирелә. Ярдәмнән файдаланган бәхетле яшь гаиләләр белән безнең хәбәрчеләребез дә аралашты. Добрый день. Әле кайчан гына бу гаилә бала белән бер бүлмәле фатирда яшәгән. Ипотекага сатып алынган йортка күченгәннәр. Ремонтны да үзләре ясаган. Беренче баланы тудырган гаиләләргә бирелә торган дәүләт пособиесеннән файдаланганнар. Авыл җирлегеннән 50 мең бирделәр. Без аны инде яңа йортка күчкәч, ипотека алгач, беренче сумманы кертер өчен шуңа тоттык. Бик яхшы, зур терәк булды инде ул безгә. Беренче баланы тудырган гаиләләрдән тыш, мондай түләүне күп балалы гаиләләр дә ала. Акчаны гаиләнең теләсә нинди ихтыяҗларына яки яңа торак сатып алуга тотарга мөмкин. Безнең республикабызда балалы гаиләләргә, бигрәк тә күп балалы гаиләләргә төрле ярдәм күрсәтелә. Беренчедән безнең төрле федераль бюджетыннан ярдәмнәр һәм республика бюджетыннан. Бөтен бюджетта 12 миллиард 600 миллион сум акча быел каралган. Ул узган ел белән чагыштырганда 20% артты. Һәм без бүген күрәбез, әйтик 2015 елда безнең республикабызда күп балалы гаиләләрнең саны 30 меңгә җиткән. Бүгенге көндә 40 526 гаилә безнең бүген күп балалы гаилә дип атала. Киләсе елда 3 яшькә кадәрге балалы гаиләләр өчен айлык пособие 720 сумга арта. Барысы 10,5 сум чамасы була. Мондый карар илдә яшәү минимумы артуга бәйле рәвештә кабул ителде. Biz күрәбез төрле ярдәм. Беренчедән ул әйтик беренче бала туа икән, Путинский дигән ярдәм күрсәтелә, ул ташламалар ай сайын бүгенге көндә 9713 мең. 22 елда ул 10 меңнән артачак. Аннарсын 3 яшьтән 7 яшькә алып шулай әз керемле гаиләләргә ярдәм күрсәтелә. Ай сайын аларның керемнәрен карап, ләкин 50%, 75%, 30% яшәү минимумыннан. Һәм инде бу түләүне караганда һәр гаиләнең керемен генә түгел, милекне дә карыйлар. Ничә квартирлары бар, машиналары. Чөнки бездә бүген хөкүмәттә социаль ярдәм күрсәтү ул адреслы булырга тиеш һәм чыннан да әз керемле гаиләләргә ярдәм булып торырга тиеш. Түләүне рәсмиләштерү өчен элекке кебек документлар җыярга кирәкми. Барысы да бик гади. Дәүләт хезмәтләре порталында гариза бирергә, паспорт мәгълүматларын тутырырга гына кирәк. Калган барлык мәгълүматлар базада бар инде. Фарис Мөхәммәтов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Салкын кышларга кирип барганда без иң җылы һәм якты бәйрәмнәрнең берсен әниләр көнен билгеләп үтәбез. Бу көн кадерле әниләргә хөрмәт һәм яратуыбызны белдерү, җәмгыятьтәге ролен таныту өчен бер форсат улды. Наз иҗтимагый хәйрия оешмасы җитәкчесе Нурания Сайфетдинова. Назның назы кемнәргә юнәлгәнен хәбәрчебез Мөршидә Җихан белә. Кыска гына әни сүзе үзендә күпме йөрәк җылысы, ярату һәм наз саклый. Наз димәктән Наз иҗтимагый хәйрия оешмасы сәламәтлеге шикле, ятим, шулай ук
күп бала тәрбияләүче әниләрне җыеп, ел сайын бәйрәм оештыра. Бәндәчлек белән кылган гына хаталарыбызны үзеңнең рәхмәтең белән үзең гафу ит. Коръән уку мәҗлесе итеп үткәрелгән табын янына Кайбыш һәм Биектау районы әниләре җыелды. Вәгазь, нәсихәтләр тыңлаудан тыш кайбер әниләр тәҗрибәләре белән дә уртаклашты. Үзе тапкан 4 баласын һәм балалар бакчасында йөзләгән нарасыйны тәрбия кылучы Лилия Ибраһимованың киңәшләре аеруча игътибарга лаек. Бала белән күбрәк сөйләшергә кирәк. Без инде бигрәк җайлы бит инде телефонны биреп калдырабыз да балага үзебезнең эшебезне эшлибез. Һәм сөйләшү юк. Күбесенчә сөйләшү юк. Әтияне арып кайта эштән, бала телефонда бик рәхәт әтиянегә, тукта үземнең эшемне тиз генә эшләп алыйм ди. Әлбәттә рәхәт, ләкин сөйләшү юк. Биектау районыннан килгән әниләр арасында Чулпан Агадуллина да бар. Ул ауру бала тәрбияләү өстәвенә Бөтен Россия инвалид балалар әти-әниләре оешмасының Татарстан бүлекчәсендә иң активларның берсе дә. Мин бик шат бу бәйрәмгә ләгүмә. Мин әле перезагрузка дип әйтәм мине, перезагрузка мозгов бик кирәк иде. Без 4 сенада өйдә генә утырырга бик авыр. Менә шуны чараларга чакырганда чыгарга тырышабыз инде мөмкин булган вакытта. Әзрәк балалардан жал итеп, үзебезне карап, матур итеп киенеп, бизәнеп шарасына чыгу безнең өчен бик мөһим. Шулпан ханым искәртүенчә, аларны бирегә Биектау районының Өмет халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәге чакырган. Әлеге үзәк Наз Хәйрия фонды белән күптән хезмәттәшлек итә. Дуслык, рәхмәт хаты белән дә ныгытып куелды. Шундый ук рәхмәт сүзләре язылган хат һәм Кайбыш сырхауханәсе исеменнән Наз оешмасына аерым бүләктә тапшырылды. Кайбыш үзәк сырхаухана коллективы хезмәткәрләре белән берлеккә килдек инде. Без инде үзебез шулай ак халатлы шәфкать туташлар булсак та, җырга, моңга, сәнгатькә гашыйк кешеләрбез. Шулай вакытларыбыз булган чагында инде бергәләшеп киноларга, концертларга, театрларга җиргә яратабыз. 28 ел шәфкать туташы булып эшләгән Фәния Җәләлиева һәм аның белән бергә килгән хезмәттәшләре пандемия башланган көннәрдән үк район хастаханәсендә ауруларны дәвалауга үз өлешен кертә. Алар өчен бүгенге бәйрәмдә катнашу да зур бүләк. Ул бүләктә Наз оешмасы белән берлектә Кәрим Тинчурин театрының да өлеше зур. Сүздә юк, һәр даим без мондый уйниләрдә, чараларда катнашып киләбез. Без әле детдомнарга да барып уйныйбыз, аннары инде картлар йортларына да барып уйныйбыз. Менә ул яктан җитәкчеләребезгә бик зур рәхмәт. Без инде үзебезнең бер генә тамашачыбызны калдырмыйбыз, һәр яклап түгәрәкләп алып, барлык тамашачыларыбызга үзебезнең булган спектакльләребезне күрсәтеп киләбез. Инде әниләр көне җитү уңаеннан Мин инде әйтәм барлык әниләргә сәламәтлек телим, сәламәт булсыннар һәм барлык хатын-кызларга ана булу бәхетен татырга язсын. Әни дип язып куйдым яңа яуган ак карга, таптамагыз, һич ярамый, әни сүзен таптарга. Әниләргә мин зирәклек телим, акыллы булуларын телим, балаларына сабыр булуын телим. Менә шул очракта үзләре тыныч булса, үзләре акыллы, тыйнак булсалар, әниләр үзләрен кулда тота белсәләр, менә шул очракта балалары тыныч һәм бәхетле булачак дигән фикергә килдем мин яши. Шуңа күрә мин барлык әниләрендә котлыйсым килә шушы матур бәйрәм белән. Ул елга бер генә килмәсен, көн сайын әниләр бәйрәме булып торсын. Син күпме балаңа иясең, шуның хәтлене аласың дип әйтәсем килә. Кадергә, назга әниләр кызганмасыннар. Алар аның бөтенесе дә үзләренә кире әйләнеп кайтачаклар көзге сыман. Тинчурин театры артистлары ул көнне тамашачыларга шул исәптән әниләргә багышлап Аяз Гыйләҗев әсәре буенча куелган 3 аршын җир спектаклен күрсәтте. Бәхет төшенчәсенең кыйммәтен белгән әниләр өчен әлеге спектакльдә аеруча гыйбрәтле булды. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Казанда республика күләм Нечкәбил гаиләләр бәйгесе финалы үтте. Татарстанның төрле районнарыннан килгән иң актив гаиләләр беренче урын өчен ярышты. Тулырак Искәндәр Гыймалдинов репортажында.
Ленин исемендәге мәдәният йортында Нечкәбил бәйгесенең финалы үтте. Катнашчы гаиләләр чыгышлары белән төп сорауга җавап бирәләр. Чын гаилә нинди булырга тиеш? Нечкәбил ул Татарстанның тату гаиләләре республика бәйгесе, республика горурлыгы һәм байлыгы. Ул гаилә җылысында милли үзенчәлекләрне, гореф-гадәтләрне, йолаларны да берләштерүче бәйрәм. Бәхетле, нык гаиләләр, Нечкәбилдәй тынгысыз ханымнар һәрвакыт үрнәк булып тора. Менә бүгенге көндә конкурста катнашучыларга әле ул башландыгына, ул инде бүгенге көндә күп балалы гаилә әнисе булу, яңадан монда конкурста катнашу, ул бик зур батырлык. Монда инде беренче, икенче урыннары, ул бурыч әйткәндә чисто условно шартлы фикерләр инде алар. Фестиваль шартлары буенча һәр гаилә нинди дә булса гаилә бәйрәмен йоласын күрсәтергә, якыннары белән таныштырырга, хатын-кызларыбыз үзләре генә тойган, үзләренчә генә үреп барган гаилә матурлыгын күрсәтә белергә тиеш. Шулай ук җыр, бию, нәфис сүз кулланып, сайлап алган тема буенча үзеңнең зур булмаган бәйрәм чыгышыңны, үз гаиләң, үзең, тормыш иптәшең һәм балаларың турында сөйләгән видеосюжет тәкъдим итәргә кирәк. Конкурсантлар бик көчле, берсеннән-берсе һәр район үзенең битендә көчле гаиләләрен һәр яктан үрнәк булган, белемле, гыйлемле дип әйтик, спортта, ярышта катнаша торган көчле гаиләләрен җибәрә. Нечкәбил бәйгесе уникаль. Россиянең бер генә төбәгендә дә традицияларны хөрмәт итүче һәм саклаучы бәйрәм юк. Шулай ук бәйгенең әниләр көндә үткәрелүе дә үзенчәлекле. Чөнки әни булмаса, беребез дә булмас иде бу дөньяда. Искәндәр Гыймалдинов, Илдар Галиуддинов, Татарстан яңалыклары. Кыска вакытлы тәнәфестән соң без дәвам итәрбез. Безнең телеканалдан аерылмагыз. Татарстан яңалыклары чыгарылышын дәвам итәбез алдагы минутларда. 8-нче тапкыр үткәрелгән Бөтен Россия Глаголица бәйсез әдәби премиясенә йомгак ясалды. Кемнәр ул? Илебезнең өметле яшь язучылары. Халык шагыйре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Сибгат Хакимның тууына 110 ел тула. Казанда 8-нче Глаголица бәйсез әдәби премиясе җиңүчеләрен бүләкләү тантанасы узды. Җиңүчеләр белән хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов таралышып кайтты. Глаголица 8-нче бәйсез әдәби премиясе бөтен дөньядан яшь язучылар, шагыйрьләр һәм тәрҗемәчеләр өчен ике телле халыкара проект эшләр рус һәм татар телләрендә кабул ителде. Гомумән алганда премиягә дөньяның 19 иленнән 1400-гә якын әсәр тапшырылган. Әдәби конкурста рус һәм татар телләрендә яза торган 10 яшьтән 17 яшькә кадәр мәктәп укучылары катнаша алды. Безнең шушы Глаголица конкурсында да татар телендә языла торган проза һәм поэзия әсәрләрендә нәкъ шундый ук традиция яшәп килә. Роберт Табайдан башланган иде, мәрхүм орны җәннәттә булсын. Без чыннан да талантлы балаларга аеруча игътибарлы. Аларның һәр әсәрен, һәр язганын белеп торабыз. Кайберләре 2-3 ел килә һәм аларның инде үсеш кичергәнен күреп сөйнәбез. Чыннан да әгәр аларга без канат куя алабыз икән, һәм инде үзләренең сайлаган юлларына ышандыра алабыз икән, без инде димәк үзебезнең бурычыбызны үтәгән булабыз. Мин әлеге конкурста беренче тапкыр катнашам һәм мин бик тә шатмын үземнең җиңүемә. Мин әлеге бәйгедә шулай беренче мәртәбә катнашам һәм хәзерге вакытта мин үземнең фикерләремне төпләп җыя алмыйм, чөнки мин бераз шок халәтендә. Минем өчен бу бик көтелмәгән вакыйга булды, ләкин мин бик бәхетле. Әлбәттә мин дә бик шат. Үземә генә түгел, башкаларга да, Айгөлгә дә, башка кызларга да, безнең катнашкан кешеләргә бик зур рәхмәт әйтәм. Әлбәттә, бу шундый Глаголица конкурс безне бик иҗади яктан бик каты, бик нык ачты. Һәм ул безгә безнең иҗади үсешне бик каты, бик зур башка урынга чыгарды. Яшь авторларның эшләрен Татарстанның һәм Россиянең танылган язучылары, авторлар бәяләде. Премия нәтиҗәләре буенча җиңүчеләргә бәллүр ябалак һәм кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. Каләм тибрәткән яшьләр, балалар өчен конкурслар шактый. Менә бу Глаголица, татарча фагыйләт дип бәлки тәрҗемә итеп буладыр. Ул халыкара конкурс, куанычка күрә ул татар телендә язган каләм ияләренә дә шушы ярышның ярашлы булуы
турында үзе сөйләү буенча алар уйлаганнар һәм бу бик дөрес. Бу чыннан да менә шу яшьләргә стимул. Кин монда килеп, язучылар белән очрашып, яңа дуслар табу ул үзе инде минем өчен бик зур җиңү. Шуның өчен әлбәттә мин әлеге бәйгедә катнаша алуыма, җиңә алуыма, үземнең иҗатта ниндидер сәләткә ия булуымны ачыклый алуыма шиксез шатмын. Миңа бик ошады бу бәйге һәм монда җиңүгә мин бик шатмын. Минем исемем Тимур, мин монда җиңүгә бик бәхетле, бик шат. Мин Сабитова Азалия һәм мин әлеге бәйгедә катнашуыма бик шат һәм оештыручыларга, барлык язучыларга да бик зур рәхмәт. Мин Гайнадинов Айзат, мин бик нык шат монда катнашуыма рәхмәт. Мин Шамсуддинова Хадиша, мин бүген бик бәхетле кеше. Внутреннее ощущение, что я должна это делать. Әйе, күңелем тели, мин оештырмасам кем оештырыр. Шуңа күрә дә бернигә дә карамый, авырлыклар булса да, өемдә ирем, балаларым көтеп торса да, мин чын күңелдән бу эшне башкарам. Күңелемә рәхәтлек алам. Һәр елны татар телле язучыларны Татарстан Республикасы Дәүләт Киңәшчесе Минтимер Шәриф улы Шәймиев та билгеләп үтә. Роберт Миңнуллин исеме дә һәр елны искә алына, чөнки иң беренчеләрдән булып әлеге премиягә Олпат шагыйребез лаек булган иде. Премияны оештыручы һәм гамәлгә куючы булып Бәхетле тарихлар хәйрия фонды чыгыш ясады. Глаголица премиясе коммерциягә нигезләнмәгән проект, шуңа күрә оештыру кертемнәре каралмаган. Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. 2021 ел истәлекле даталарга бай булды. 4 декабрьдә халык шагыйре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Сибгат Хәкимнең тууына 110 ел тула. Кайсы шагыйрь ничек кенә дип атамасын, ләкин шигырьнең нигезе тормышта, халыкта, халык язмышында, кеше язмышында. Шагыйрь беренче җырлар дигән тәге китабы белән үк таныла. Аны 1938 елда язучылар берлегенә алалар. Сибгат Хәким Бөек Ватан сугышында башыннан алып ахырына кадәр катнаша. Батырлыклары өчен Кызыл йолдыз ордены белән бүләкләнә. Шагыйрь татар әдәбиятын үстерүгә зур өлеш кертте. Җил исми яфрак селкенми дигән китабы, Ленин фәрманы белән исемле поэмасы һәм шигырьләре өчен Тукай премиясенә лаек булды. Октябрь революциясе юлбашчысы Ленинга багышланган цикл өчен РСФСРның Максим Горький исемендәге дәүләт премиясе бирелде. Язар өчен каян килсен хисләр. Бүген генә йөрәк сөймәсә, уйларымны төбәп киләчәккә, күңелем Ленин белән сөйләшә. Аның гражданлык поэзиясы бик көчле иде. Ул вакытта Татарстан белән горурланып, аның уңышлары белән һәм шул вакытта туган телгә мөхәббәт, яу кырында сугышта җәлилләр ятып калганнар икән, алар бүгенге көндә туган телен яшәү өчен, мәктәпләрнең яшәү өчен, безнең мәгарифнең, культураның, мәдәниятнең, әдәбиятның үсеш өчен алар башларын салган дип Европада уйланып йөри иде ул. Әйбит, якташларын эзләп шагыйрь менә бара Гёте иленә, Фушик җиренә, текә горур тота, шагыйрь башын, саклый дуслар рухын, улы хакын, ачыла бар дөньяга сабыр җаны. Калагымда яңгырый, шуңа яңгырый, Европада татар шагыйрьләре. Менә бу шигырем минем Сибгат Хәкимгә башланган, чөнки үзе ул менә җәлилләр изеннән барып, Европадагы үзенең яудашларын, солдатларына ятып калганын искә алып, миңа гармун җитмешиттә, үлгәннәргә хәтта моң кирәк дигән шигырьләр язган иде. Менә шундый һәм моңлы, һәм тирән акыллы, исеменә нәкъ туры килгәнчә хәким кеше, ата кеше, остаз кеше, менә шундый булып яшәде безнең арада Сибгат Хәким. Без аны бик суюксынабыз, сагынабыз. Сибгат Хәкимнең 110 еллыгы уңаеннан бүген Татарстан радиосында шагыйрь мирасы атналыгы илан ителде. Атна дәвамында тыңлаучыларга шагыйрьнең әсәрләре, шигырьләрне язылган җырлар, әдәби музыкаль композицияләр, иҗат кичәләреннән өзекләр, үзе катнашындагы тапшырулар яңгырап торачак. Сибгат Хәким иҗатына багышланган тапшыруларны Татарстан авазы интернет радиосыннан да тыңларга мөмкин. Фанис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары.
Татарстан яңалыкларын мәдәни ярдәмче сәхифәсе дәвам итә, сүзне коллегам Идел Кыямовка тапшырам. 30 ноябрьдән 5 декабрьгә кадәр Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театрында һөнәр дип аталган 13-нче Бөтен Россия яшь режиссура фестивале уза. Быел анда 11 театр коллективы катнаша. Әлеге фестиваль программасы кысаларында 11 коллектив, 12 спектакль тәкъдим итәчәк. Спектакльләрне карарга мөмкин театраль мәйданчыклар булар. Алиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры, Әкият Курчак театры, Казан рус тамашачысы театры, үзебезнең Габдулла Кариев исемендәге театр мәйданчыгы һәм шулай ук безнең бер спектакль тәкъдим ителәчәк Минзәлә театрының сәхнәсендә. Һөнәр кысаларында елдан ел белем бирү программасы эшләп килә һәм быелгы программада да шулай ук иҗади очрашулар, театраль дискуссиялар каралган. Буларның барысы да Казанда инде мәгълүм булган Татар китабы йорты мәйданында булачак. Яшь режиссерлар белән очрашулар, фикер алышулар каралган һәм шулай ук театр тәнкыйтьчеләре тарафыннан лекциялар, дискуссиялар. Ә инде һөнәр фестиваленең эшен без ябылу көнендә тәмамлыйбыз. Түгәрәк өстәл һәм түгәрәк өстәлдә фикер алышу белән. Барыгызны да көтеп калабыз. Рәхим итегез. 30 ноябрьдә Казан яшь тамашачылар театрының туган көне фойеда театрның 90 еллык юбилейына багышланган зур тамаша була. Тамашачыларны кызыклы очрашулар, хәтта бүләкләр дә көтә. 1 декабрьдә Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында мәшһүр композитор Рөстәм Яхинга багышланган спектакль-концерт тәкъдим ителә. Солист Зөлфәт Фәхразиев, дирижер Данияр Соколов, режиссер Айдар Жаббаров. Данияр Соколов миңа килеп, Айдар репетициягә керәле, тыңлады, бәлки сиңа ошар дип, шулай репетициягә чакырды. Мин репетициягә килгәч, шок каттым. Чөнки шул яшьмә җитеп Рөстәм Яхинның нинди күләмдәге, нинди масштаблы кеше икәнен белмәгәнмен, аңламаганмын. Рөстәм Яхин ул композиторның музыкасы, композитор турында үзе сөйләргә тиеш дип, без дә шулай ук бу кичәдә Рөстәм абыйның музыкасына калдырдык һәм инде аның чордашлары аның турында интервьюлар биреп, аның турында сөйлиләр. 3 декабрьдә Буа дәүләт драма театрында Антон Безязыков куелышында Николай Гогольның «Женитьба» әсәре буенча куелган «Брак» спектакле күрсәтелә. Яшьләргә Пушкин картасы белән карап була. «Женитьба» әлеге пьесаны Гоголь акылга сыймаслык 2 пәрдәлек вакыйга дип саный. Шуннан да вакыйга искитмәле. Инде белән 2 гасыр Рәсәй һәм дөнья күләм сәхнәләрдә төшмәгән бу пьеса. Безнең театр тарафыннан әлеге пьеса буенча куелган «Брак» спектакльдә сезне бер дә битараф калдырмас. Чөнки без аны яңаша бүгенге көндә дә актуаль булырлык иттереп куйдык. Шуңа күрә килегез, күрегез, ә без сезне көтеп калабыз. Хәзер концертлар турында. 3 декабрьдә Салих Сәйдәшев исемендәге дәүләт зур концертлар залында 20-нче гасыр татар хоры музыкасы антологиясе тәкъдим ителә. Татарстан Республикасы дәүләт камера хоры татар хор мирасын архивлаштыру буенча зур эш башкарды. Татар хор музыкасы антологиясе альбомын яздырды. Альбомга әйдәп баручы татар композиторларының хор өчен язылган төп әсәрләре тупланды. 5 декабрьдән 15 декабрьгә кадәр Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә Татарстан Республикасының чираттагы иң зур һәм әһәмиятле мәдәни вакыйгаларының берсе Филармониада дип аталган 14-нче халыкара сәнгать фестивале уза. Бүгенгә менә шулар, киләсе очрашуларга кадәр. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Ә без яңалыклар хезмәте сезнең белән саубуллашабыз. Коронавируска каршы вакцина ясатуны кичектермәгез. Сау сәламәт булыгыз.